Нәсимә Кәмил кызы Байгулованы түгәрәк юбилее белән чын күңелдән бүген олылап хөрмәт иткән Терешка поселениесе администрациясе башлыгы һәм хезмәттәшләре дә котларга ашыгалар. Ни генә дисәгез дә, еллар узган саен бер генә дә үзгәрми торган хезмәттәш дустыбызга карап, һәр яшәгән гомер елыда олы бәхет дигәнгә инанабыз без. Инде 27 ел бер урында эшләп, Нәсимә Кәмиловна үз хезмәтенең югары дәрәҗәле белгеченә әйләнде. Иң мөһиме бит, үз эшеңне төгәл, җиренә җиткереп эшләү генә түгел, ә шушында синең эшеңә килгән хезмәттәш дусларыңа, авылдашларыңа олы ярдәм күрсәтә алу. Аларга мәрхәмәт һәм хөрмәт белән карап, үз елмаюың белән ниндидер ышану һәм бәхет очкыннары уята алудыр. Нәкъ шушы сыйфатларга хас та безнең хезмәттәшебез. Аны авылда гына түгел, районда да белмәгән кешеләр аздыр. Хәлеңә керешә белүче, борчуларыңны үзеңнеке итә белүче һәм иң мөһиме, бу дөньяда сирәк булган сыйфат сереңне саклый белүче кеше ул. Гомердә вакыты белән санашмый, кирәк икән теләсә кайсы чакта ярдәм кулын суза. Шундый хезмәттәшләр турында хыялланырга гына туры килә. Өстәвенә сез аның яшәгән җиренә карагыз. Пөхтәлек яраткан кеше буларак ул үз тормышында да тәртип сөя. Шуңа да газиз әнкәсенең олы таянышы, терәге, картлыгы бизәге булып аны тәрбияләп яши. Читтә яшәгән бердән-бер кызы өчен ут сулар йотып тормыш сөрә. Оныкларын иң олы бәхете буларак күреп, аларда үзенең бәхетен татый. Күркәм кеше янына шундый ук дус туганнар да җыела. Нәсимә Кәмиловнаның гел өендә кунаклар бар. Уңган куллы хуҗабикә тәмле ашлар пешереп, матур табыннар корып, күркәм кунак итә ала. Гөл чәчкә эчендә булган йорт бакчасы да күз ягын алырлык. Без әле бик күп әлеге дустыбыз турында матур сүзләр сөйләр идек. Әмма матурлыкны сүз белән түгел, күз белән күреп була. Шуңа кадерлебез, сине эштә күргәч көн саен шатланабыз. Шундый ук матур, акыллы, тырыш, тыйнак, сабыр булып кал алда да. Булган хыялларыңны тормышка ашырып, бала-оныклар бәхете күреп гомер ит. Эшеңдә уңышлар гел юлдаш булсын. Янәшәңдә һәр вакыт сиңа үз җилкәләребезне тирәк итеп куярлык кешеләр, дус хезмәттәшләрең барын онытма. Бәйрәм сайын бәйрәм итеп, җиттек туган көннәргә. Утыртыйык кадерлебез бүген сине төрләргә. Кычак-кычак чәчкәләрне сиңа бүләк итәйек, иң изге теләкләрне дә бүген сиңа бирәйек. Бәхетләрең ашсын, ташсын, саулыгың какшамасын, бер кайчан да яннарыңда кайгылар атламасын. Юбилеең котлы булсын, бездән шушы теләкләр, матур булган җырларыбыз булсын сиңа бүләкләр. Хөрмәтле Нәсимә Кәмиловна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Әлеге музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.
байлык түгел бай болу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең, алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.